Hayırlı günler, hayırlı kişiler. Turmuştan alıp yazılgan hikayetlerimni tыңlarga hoş geldiniz. Üskeş kim bulurga? İstanbul malayı dip atalgan eserimning çirattagı bölegi. Eski şäherge qonaqqa qaytqaç, Mehmetler Yusuf babası ягыннан туганнарының улы Tahir абзыйларга барып йөриләр иде. Tahir абзый үзе хәзрәт кеше, үзе моңлы итеп җырлый. Иш баласы ise укытучылык һөнәрен сайлаган. Аларның тәртибенә, үзләрен тыйнак һәм матур тотуларына карап кызыгырлык иде. Мәхмәтнең дә алар төсле шундый күркәм бер мугаллим буласы килде. Ләкин мәктәптәге укытучысы күз алдына килә дә, бөтенләй башкача уйлый. Юк, укытучылыкны сайламас. Я Фирдәүс апасына охшап китәр. Аннары ул рәссам булырга хыялланды. Бу хыялдан ise баскетбол оныттырды. Югославия мөхаҗире Никола уйнарга өйрәтте аны. Аны гына түгел, бөтен урам малайларын баскетбол белән җинләндерде. Атна сайын техник университетның ябык спорт залына барып туп җыйдылар. Лицейда укып йөргәндә укытучылары 500-гә якын сораудан торган тест эшләттерде. Кызык сорауларга җавап биреп утырдылар. Әйтик, поезд белән сәяхәт иткәндә ни белән мәшгуль булырсың? 4 төрле җавап бирелгән. Тәрәзәдән карап барармын, юлдашлар белән сөйләшермен, йоклармын, китап укырмын. Берсен сайла шуларның. Мәхмәт һәр вакыт диярлек юлда йөргәндә яңа җирләрне күрүенә шатланып, кызыксынып, тәрәзәдән карап барганын исенә төшерде. Шуңа баштагы җавапны сайлады. Менә шулай дип һәр сорауга диярлек җавапларны күңеленә туры килгәнчә бирде. Әлеге җавапларны психологлар укыган. Балларны санап, һәр укучыга бәя биргәннәр булып чыкты. Һәр баланың нинди һөнәргә хавас икәнлеген ачыклаганнар. Мәхмәтнең беренче урында фермерлык, икенчедә инженерлык чыкты. Нәтиҗәләр университетта кайсы бүлекне сайларга кирәклекне ачыклады менә шулай. Шуңа күрә имтиханнар тапшырыр алдыннан укырга керер өчен гариза язганда Мәхмәт былай дип тезде. Электроника инженеры, электр инженеры, металлургия инженеры. Бу уку йортында авыл хуҗалыгы белән бәйле бүлек юк иде. Дөресен әйткәндә, ул барыннан бигрәк компьютер инженеры булырга теләде. Бу белгечлеккә әлегә бары бер урында. Анкара университетында гына укыталар икән шул. Әти-әнисе анда язмаска киңәш итте. Чит шәһәрдә укытырга көчләре җитмәс. Ни дисәң дә, башка шәһәргә китеп укыганда юл, яшәп тору, ашау һәм башка чыгымнар күбрәк булачак. Шуннан Мәхмәт гаризасын үзе баскетбол уйнап йөргән техник университетка тапшырды. Анда имтиханнарга кадәр хәзерлек курслары булачагы хакында әйттеләр. Ләкин түләүле икән. Мәхмәт анда да бара алмады. Лицейны тәмамлауга карамастан, укырга керү теләге зур була торып та, бөтенләй башка юлны сайлауың мөмкин. Чөнки акчага бәйле мәшәкатьләр тиз арада икләнү хисен алга чыгара. Нигә кирәксең ул укырга керү? Бәлки барып тормаскадыр. Җитмәсә әтисенең ательесында эшләп йөргән, акчында сөйләнеп тора аны. Улым, лән укып нишләячәксең? Кибет ателье эше бик әйбәт бара, шуны алга алып барга тырышсың. Яшь башың белән шул хакта уйла. Бәлки чыннан да укып тору кирәкмидер? Әлеге сөйләшүне читтән күзәтеп торган Хөсәен малаеның йөзендә икләнү галәмәте күреп, янына дәшеп алды. Акчын ни сөйли? Әтисеннән бер ни яшерергә өйрәнмәгән Мәхмәт бу юлы теләр-теләмәс кенә җавап бирде. Юк, сөйләми. Сөйли, көндез эшләп кич уку авыр дип зарланамы? Әйеме дигән? Әтисенең сорау урынына түгел, киресенчә, сүзен җипләп әйтә торган әйеме дигәнен ишетүгә, әйе дигәнен сизми дә калды. Кара, аңар эшләргә кушып тора, үзе укып йөри икән әле. Шулай да икеләнүе бөтенләй юкка чыкмады. Әгәр инженерлыкка кичке якта укытсалар, Мәхмәт тә шулай итәр иде. Ул уйланып торган арада әтисе кабат үз эшенә тотынды. Мәхмәт моны күреп үз урынына барып басты. Әтисе көндезге сөйләшүне өйдә, бөтенесе ишетсен дигәндә кичке ашка җыелгач янә кузгатты. Без яшь заманда 1948 елларда хөкүмәт бик яхшы карар кабул итте. Төркия авылларыннан балаларны җыеп, өгрәтмәнлеккә укыта башладылар. Укытучылыкка ягъни.
Ул вакытта көй институты, авыл институты дигәнне уйлап тапканнар иде. Аннары карады да хатынына әйе бит дип куйды. Сорауын аш бүлеп йөргән хатынына юллады. Анысы эшеннән бүленми генә сорауга сорау белән җавап бирде. Әйе, теге кем малае әле шулай укыды бит. Әтисе кем укыганын әйтеп тормыйча сүзен дәвам итте. Безнең авылга хөкүмәт кешеләре килде. Мин алар белән китәргә бик теләдем. Укыйсым бик килә иде. Укытучы буларга хыялландым. Бушка укырга җай чыгып торганда, ничек бармый каласың инде? Китәргә карар кылдым. Шуннан хөкүмәт кешеләре килүен, укучылар җыеп йөргәнне ишетүгә тиз генә әзерләнеп урамга йөгереп чыктым. Арбаларына менеп утырдым гына дигәндә, әти сирәп төшерде. Минем чыгып йөргәнне күрше күреп калган икән. Шул киреп әйткән. Әти колактан шатырдатып тотты, өйгә шулай колактан сирәп кайтты. Укып, коммунист булырга җыендыңмы дип, ачуланды инде. Мин шулай укый алмый калдым. Сез, балалар, укыгыз. Мәхмәттә җаваплылык хисе бик иртә формалашты. Кичкенәдән һәр якшәмбе иртәнге ашка, эпи газет алып кайтудан башлап, ательеда эшчеләр белән идарә итүгә кадәр шактый вазифа ышанып тапшырылганга күрә, Мәхмәтнең җаваплылык хисе үсте. Җаваплылык хисен аиләдә иң өлкән бала булуда арттырды кебек. Ателье эше кем булышыр сиңа, әти? Ателье эшләре барыр ул. Сез алган гыйлемегез белән тагын да алга китәрсез. Фәхирлек гаеп түгел, гыйлемсезлек гаеп, улым, диде. Сөйләшү шунда тәмам дигәндәй, әтиләре телевизор тавышын ачты, чөнки хәбәрләр башланган иде. Хәбәрләр исә көннән-көн бер төслегә әйләнә бара. Һава торышы сөйләгәндәй, тыныч кына төзәләр. Автобус шартлатканнар, кибет яндырганнар, банк басканнар. Аннары Хөсәен кулына Казан журналының яңа санын тотып утырган иде, университетта укып йөргән кызын хатынын иярдеп гаилә дуслары Җаппар килеп җитте. Мәхмәт кызны күргә шатланып, "Син укырга ничек кирдең? Имтиханда нинди сораулар бирәләр?" дип тизеп китте. Ачык күңелле һәм ярдәм итәргә һәрвакыт әзер кыз имтихан тапшыру тәртипләрен җентекләп аңлатты. Минем өйдә китаплар бар. Имтиханга әзерләнү өчен алган идек. Хәзер миңа кирәкләре юк. Килеп ал шуларны, диде. Әлбәттә, Мәхмәт ялындырып тормады. Икенче көнне үк китапларны барып алып кайтты. Алардан тыш үзе дә шуларга охшаган китап сатып алды. Менә шуларны укып, шуларга язылган мисалларны шишеп чыкты. Рәхәтләнде генә. Имтиханга килеп утыргач, үзе яраткан геометрия, математика мәсьәләләренә тотынды. Шуның белән аздан гына янмый калды. Чөнки мәсьәләләр белән утырып, вакыт узганын сизмәде. Имтихан алучының карлыккан тавышын ишетүгә айнып киткәндәй булды. Имтихан бетәргә 15 минут калды. Төгәлләргә җыеныгыз. Мәхмәт ашыга-ашыга азактагы башка сорауларны карады. Булары җип-җиңел икән лабасы. Ләкин никадәр җиңел булса да, күбесенең җавабын язарга өлгерә алмаячак. Вакыт кыса. Җитешкән кадәр язып чыкты. Әгәр курска йөри алган булса, анда мөгаен берничә авыр мәсьәләне азакка калдыру, җиңелләрен эшләп чыгу мөһимрәк икәнне әйткәннәрдер. Бал күбрәк җыярсың дигәннәрдер. Мәхмәт менә шулай итеп электроника инженеры бүлеген яулый алмады. Балы җитмәде. Металлургия инженеры факультетына керде. Кара малай үз башыннан кичерде. Югары уку йортына керү җиңел түгел. Һәм мәгъди яктан, һәм белем ягыннан бик нык әзерлек сорый. Имтиханнарны тапшыру өчен никадәр тырышлык куярга, өйрәнергә, белергә кирәк. Шуңа һәр 100 кешедән 10-сы гына керә ала. Димәк, хыялларын тормышка ашыра алганнар инде иң нык сайланган, белемле, акыллы, әйбәт кешеләр. Гаҗәп, шулай уйлап йөргәндә, иң ялкау дуслары университетка кереп куймасынмы? Белмәгәннәрен аяк астына салсаң, башы күккә тияр, чын. Мәхмәт баскетбол уйнарга җыелгач, шаккатуын яшерә алмый шул иптәшеннән сорады. Ничек алай җиңел кирдең? Ничек бирдең имтиханнарны? Мин ни лото ясадым. Имтихан тесты сорауларына ничек туры килде, шулай язып чыктым. Алар дөрес җаваплар булган, диде, үзе дә гаҗәпкә калганын яшермичә. Туры килгәнме? Шулай кирерлек бал җыйганмын. Малайлар көлеп җибәрделәр. Иптәшләренең кәефе бераз кырылган икәнне күреп туктадылар. Укырга кергәнгә борчыла ахры, диде Мәхмәт. Юк,
Минем лицейдан бер дәрес имтиханы тапшырылмаган. Аны белсәләр, укытмаслар мине. Мәхмәт баскетбол уйнап туйгач, укытучылары янына җыелып барырга әйдәде. Каршы килүче күренмәде. Дуслык шулай сынала. Иптәшләре өчен билге сорарга кыенсынып нитеп тормадылар. Укытучылары җиңел генә сораулардан торган имтихан тапшыртты. Шулай итеп, атсаң атылмас, сатсаң сатылмас ялкау малай студентлыктан төшеп калмады. Ләкин бу ничектер гадәттән тыш хәл. Бары бәхетле шанс. Барыбер югары уку йортына иң гыйлемлеләр, акыллылар гына аяк баса. Уку йорты ишеген ачып керүгә бу бер катлы күз аллаулары туп тигән кибет пыяласы кебек кырылып төшмәсме? Тамам, киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булып торыгыз. Үзегезнең фикерләрегезне язып калдырсагыз, бик шат булырмын.